Бик зур рәхмәт. Рәхмәт чәчәкләрегез өчен. Бәхетле булып яшәгез. Торган җирләрегездә кайда гына яшәсә дә кеше. Бәхетле булыгыз. Başlarına konup sındırgan güllerinin
Кадриya Aglulina bu jırının avtoru. Bek zor rahmat. İcabi oңышlar sana. Estradımızın yüzü qoşı. Tatarстанның халық артисті, bu kişinin bolşevikesi Zeynep Ferhiddinova. Zeynep Ferhiddinova. Rahimi Dayvaz. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar, hanımlar, efendiler, әлігі затлы залға, затлы концерт қарарға деп келген. Қонақлар, исәлмісіз? Бұл жерде өзіңізге алқыштар беріп алыңыз әлі. Әйе, шынки сіздің алқыштардан өзіңізге рахат болсын. Эстрадамыздың матур ғана түгіл мұңлы барларының бірсі Азат Алина Кәримовлар. Сіздің күшлі алқыштарыңыз. Bizning uram, matur uram, tizilib ketgan oqqoyim. Bizning uram, matur uram, tizilib ketgan oqqoyim. Shu qoyinlar qarayman, seni sog'ingan sayin, shu Саумы Қазан, саумы пирамида, хайырлы кеш, хөрмәтле тамашачылар.
Assalamu alaikum. Jır мұң сүйіші дуслар. Не үшін жыр мұң сүйіші? Шеки, Зейнеп апаның концертына бар етек зәуақлы мұң сүйіші тамашашығына келе ала. Шылай бет. Енді Зейнеп апа белән Зөфәр абыйга килгәндә, әлбәттә, без аларның иҗатын кичкенәдән күзәтеп, аларның җырларына, гомумән үзләренә мөкиббән гашыйк затлар. Аларның җырлары, моңлары астында тәрбия алдык дип әйтсәк тә дөрес булыр. Һәм инде алар безнең өчен бүгендә сәхнә үрнәге, матур гаилә, мәхәббәт идеалы дип әйтергә әле мин. Біз сізні бик яратабыз, Зейнеп апа, Зөфәр абый. Әйнде яратабыз дегенден келесі жырыбызда яратып ерим сені деп атала. Халқыбыз язышылары, Дамир Гарифуллин сүзләре, Фәрит Хатыйпов күйі. Яратып ерим сені. Рәхәтләнеп күңелгә чыгыгыз, дуслар, бүген бәйрәм. Май болып йөрәккә ята, яратам дигәннәрен. Алларга терим сине, гөлләргә терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Алларга терим сине, гөлләргә терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Ара төнеңне яктыртып, ай булып алкыйм микән. Алларга терим сине, гөлләргә терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Алларга терим сине, гөлләргә терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Ağladan mikan, gülden mikan, salavat küfürleri. Мәхәббәттән чәчәк ата кешенең гомерләре. Алларга терим сине, гөлләргә терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Алларга терим сине, гөлләргә терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Алларга терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Алларга терим сине, гөлләргә терим сине. Мин дә бит шым күңелемнән яратып йөрим сине. Мин дә бит шым күңелемнән Яратып йөрим сезне. Менә шулай. Халық тынмый ТНВ-дагы җырлы гаилә тапшыруын карыйлар. Азат Алина Кәримовлар. Яшь, акыллы, талантлы җырчылар Зейнеп апа белән бергәләп гастрольләр дә йөреп, Шынага матур җырларны халыкка бүләк итә. Менә шундый кызларның берсен сезгә тәкъдим итәсе килә. Сезнең каршыгызда Зейнеп Фәрхетдинова группасыннан, төркеменнән акыллы, талантлы шибәр җырчы кызыбыз Таңсылу Әлмиева.
Türkümüz solisti, estradımız güzeli Tansılı Elimiyeва. Tansılı Elimiyeва. Yes, юмористасы, алып барышыңыз. Нәрбис Камалов. Sofislәрем тонын гүлләрдәй, тамчы-тамчы булып шыкланган. Шыгыллар күгән, алар минем күз яшьләрем белән җыланган. Сыны яхры сөюемне язмыш, араларда чиксез, чиксез чакрымнар. Көткәннәргә, никтер вакытларда каласыма, бик тә акрынлар. Сыны яхры сөюемне язмыш, араларда чиксез, чиксез чакрымнар. Көткәннәргә, никтер вакытларда каласыма, бик тә акрынлар. Күтми мөмкин түгел шул сөюне, бер-берләрен сөйгән тиңнәргә. Дигәнле сары, сагыштыра, сарылыш килер тиңнәргә. Сулы яхры сөюемне язмыш, араларда чиксез, чиксез чакрымнар. Көткәннәргә, никтер вакытларда каласыма, бик тә акрынлар. Сыны яхры сөюемне язмыш, араларда чиксез, чиксез чакрымнар. Көткәннәргә, никтер вакытларда каласыма, бик тә акрынлар. Күтми мөмкин түгел шул сөюне, җанга якын кешең барында. Кайнар сөю, утларын сүндерми, мин көтәмен әле һаманда. Сыны яхры сөюемне язмыш, араларда чиксез, чиксез чакрымнар. Көткәннәргә, никтер вакытларда каласыма, бик тә акрынлар. Сыны яхры сөюемне язмыш, араларда чиксез, чиксез чакрымнар. Көткәннәргә, никтер вакытларда каласыма, бик тә акрынлар. Көткәннәргә, никтер вакытларда каласыма, бик тә акрынлар. Каласыма, бик тә акрынлар. Сезнең алдыгызда авазының кеме егетләре, кызлары бүген пирамидада. Сыерчыгым, кайттыңмыни туган үскән илегә? Урман кырларын әйләнде, сәләмен биргелеңә. Сау кайткансың, сайыр әле канат чыккан җирләрдә. Әнкәм кабере өстендә, моңсу җилләр тирбәлә. Ояда юк, йортта ятим, үзгәленә үзәгем. Үзе яңа яласа, тынычланыр
Күткен күнләр үткән, менә бик рәхәт. Бүген авылдашлар да килгән. Авылдашларның балалары да килгән. Зур рәхмәт. Җаныкаем, рәхмәт. Комплимент үстенә комплимент, малай. Шуңа күрә яныгызга түстем. Алдан да күрсәтим, әйтәм, артымда проблем жағына. Ну, ничә? Бірақ теге әйтеләр инде мин җегетләр. Теге син теге далматинисларның хуҗасына охшагансың диләр. Син мәйдә минем турда алай бик начар уйлама. Мин әйтәм, бик тә хайван җанлыклы кеше. Рәхмәт чәчәкләрегез өчен, теләкләрегез өчен. Менә анысы иң мөһиме. Минем менәмдә китаплар бар иде. Кечкенә балалар, китмәгез. Китап алып китмәгез, әйе. Татарча язган, укып алырсыз. Әлликәйім. Нәрсә бұл? Рәхмәт, рәхмәт.
Ансамбль солистлары бүгін сіздің алдыңызда. Sürmegen merhamet yolları Günelide gülümüp bareli Зинере һәм Ризат Рамазановлар концерты. Sen mine min sine yazan yar Suada üzülüp yarattı Син минем, тиң ярым. Яңа гасыр каналында карагыз. Вахапов фестивалі тәқдим итә. Яңа татар җыры. Авторлар өчен махсус конкурс. Приз фонды 1,3 миллион сум. Филус Кахиров, Татарстанның атказанган артисты үзенең иҗади төркеме белән өр-яңа концерт программасын тәкъдим итә. 8 март Мәскәү, Измайлова концертлар залы. 10-11 март Казан, Филармония. Өстәмә концертлар, бәйрәм концертларына рәхим итегез. Вахапов фестивалі тәкъдим итә Гөлсирин Абдуллина һәм Азат Абитовның туй концертлары. 5 февраль Можга, 6 Әгерҗе, 7 Ижау, 8 Сарапул, 9 Глазов, 10 Алабуга, 11 Минзәлә, 12 Аздакай, 24 Мәскәү, 25 февраль Казан. Өстәмә концерт. Ришат Төхфәтуллин мәхәббәт көтә күңел дигән яңа концерт программасы белән сезнең төбәктә 10 гыйнвар Яшелүзән, 11 Биектау, 12 Казан Мирный, 13 Осинова, 14 Казан Ленин мәдәният сарае, 21 Төләше, 22 Әтнә, 23-24 Орча, 26-27 Кукмара, 28-29 Бойлар Сабасы, 30-31 гыйнвар Балтач, Яшикләү 6+. Сенсация! Микрофонсыз концерт! Вахапов фестивалі тәкъдим итә 11 апрель Казан БКЗ. Күп санлы сораулар буенча Гөлсирин Абдуллина һәм Азат Абитовның туй концерты ниһаят Мәскәүдә 24 февраль ДК Зуева. Катарактны җиңеп була. Мин офтальмохирург Рустам Талдаев сезне Эксклюзив плюс клиникасында көтәм. Келегез булышарбыз. Эксклюзив плюс офтальмологиясы 279-70-70. Желаю вам любви. Чтобы семья была большая и дружная. Желаем вам крепкой дружбы. И на долгие годы. Долгих лет вам, дорогие мои казанцы. С Новым годом. И много-много подарков. Мария Киселева представляет новое шоу на воде. Фантастическая сказка «Русалочка. Параллельные миры». Со 2 по 8 января. 0+. Күпләр аның турында хыяллана. Бигрәк кызу икәнсең. Мәхәббәт хакына премьера Яңа гасыр каналында. Менә йөр шулай горур кыланып. Сериалның партнеры Нуриевлар клиникасы.
Бәхетлемесең дип сорасалар. Бәхетлем дiyem һәркемгә. Таңнар атып кояш баткан чакта. Бәхетсез мин дип ник әйтергә? Сөясеңме дип сорасалар? Сөям дип җавап кайтарам. Дусларымны сөям, туганнарны. Җыр моңымнан көч һәм дәрт алам. Үкенәсеңме дип сорасалар? Юк, үкенмим. Дуслар, сагынмыйм. Еллар аша тәҗрибә туплана. Үткәннәргә инде табынмыйм. Әнкәй бәгърем, сине сагынам. Туган нигез, сине юксынам. Yar başında matur yurttura
әдемә қауызда.
Эстрадыбыздың еш, талантлы егеті Илнар Миранов. Жырның ішіне кіріп кетіп, әріп жырлай. Мұның қадар шапырғаш келдіп, әлбәтті келме жеріңнен келер боларсың. Илнар Миранов. Илнар, мұна қазір енді сен кел. Мүмкін болса, шушы рәхмәтлі тамашашы қаршына. Илнар Миранов. Әлігі программаның исімі үзгердік деп атала. Зейнеп апа өзі тыйнақ қына мен артық үзгермеден дейсе де, шыннан да аның үзгеріші де бізге қара вақыт шағылып тұра. Ол тышқы қияфет дейсің ме, ол жырларының стилі дейсің ме. Міне сезген болсағыз, аның жырлары да қазір дәртлірек, жүктір, хәтті бир үшін yazılған кебек. Шыннан да үзгердік дейерге бола жамаға. Тұрмыш бара, тұрмыш үзгере, хәтті бір 10-20 елнығына қарасақ та не қадар үзгеріштер болған бет. Міне, әйтік, қар бір біз ауылға қайта бетін деймі? Міне, мен әлі көптен түгіл өзімді ауылға қайта едім әлік. Қапқа түплері толы әбейлер, абайлар, апалар. Ғыммен рәхәтленіп ұттыралар еді урамға. Қазір қайтам, урам бұп-бұш. Қапқа түплері ялғыз. Үйге кіріп Инстаграмны ашсам, бүтінісі де шында отыра. Әлік неше кейді? Әлік рәхәтленіп, яшләр, урам бойлап, мұңланып, талиян тарталар еді. Қазір яшләр кальян тарта. Үзгәріштер бик көп. Әйтік, мәсәлән, біз үскенде, мұның қадар телевизорны, мұндай ғана әтиләрібіз, кімдіңдір ирлері қарайды. Қазір мұндай ғана телевизорны, мұның қадар әтиләрібіз қарайды. Үзгәріш бүтін жерде бар, шыннан да. Үзгәріш әйтірге керек, түгі тулайым ғана түгіл, хәтті айрым-айрым кішілерде де бар жамағат. Әйтік менде. Мен қазір үйлендім. Сөз оңайымнан. Достарым да шулай ғана құтлағанлар еді. Енді үзгәрдік дегеннен замана үзгәрі, ләкин бір
әйбер қара вақытта да үз орнында, үз бейесінде қала. Ол да болса жыр. Мәгнәлі, матур жырлар еллар үткәч тә алар үзенең матурлыгын җуймыйлар, киресенчә популярлык индексларын арттыра гына баралар. Һәм менә нәкъ тә шундый җырларны янәдән сезгә бүләк итәр өчен әлеге кичәнең патшабикәсен бирегә чакырып каласы килә. Сезнең алкышларыгыз Зәйнәп Фәрхетдинова.
de tanıgıyı kızlar gelir. Gayıplama beni, gayıplama. Ağrımıma şuna ağlasın. Cevap yazma lakin nıkla buyla. Ögenişke yürüyen ağlamasın. Rıza mıcırlarla. Gayıplama beni, gayıplama. Ağrımıma şuna ağlasın. Cevap yazma lakin nıkla buyla. Ögenişke yürüyen ağlamasın. Bağlanıyorsam sana bağlanıyorsam Anlayırken hele san tüge Sulu hatım şurdu şuşa bular Benim de bitire boz tüge Şuna git kızlar Sulu hatım belki şuşa Yürü. Gayıplama beni, gayıplama. Ağrımıma cevap yazma lakin nıkla buyla. Ögenişke yürüyen ağlamasın. Gayıplama beni, gayıplama. Ağrımıma şuna ağlasın. Cevap yazma lakin nıkla buyla. Ögenişke yürüyen ağlamasın. Hadi şimdi kuvvetler çırpınız. Miratlarla, bakın kızlarımız. Bakın kızlarımızla
Өзіңізге! Рахматыздар. Бақытлар толы болсын. Мотор yollardan buna yürürken yazsın. Seni bildim, düşlerimde gördüm. Varmadın mı uzun yoldansın? Seni bildim, düşlerimde gördüm. Varmadın mı uzun yoldansın? Biligine seni dağda yüzün dolular oyda. Çıksın derler yuvansın. Biligine seni dağda yüzün dolular oyda. Çıksın derler yuvansın. Только экраннан çıkmıyor. Каян чыга икән үзебез дә әлегә белмибез. Чыгар микән, юк микән дип көтәбез. Әлегә чыкмый. Хәзер ашыкмагыз. Ol, мин бит ol. Зәйнәп. Açılmagan gürlerge bu merhabet diyen Açılmagan yazgı biri ellerinde silgen
kerakmi Barashlarni süzigen G'ishim tutmam degan edim G'ashib bo'lib ezikan Ko'zlaringda meni ko'zlar Yuragingda ekan Bilirga yuragingni Yuragingda ekan Muhabbatga ko'p kerakmi Bir yilmaysan shu ekan Yilmayshi bir menga qarab Yilmayshi bir o'zingsan Ko'zlaringda mening ko'zlar Yuragingda ekan Bilirga yuragingni Yuragingda ekan Ko'zlaringda mening ko'zlar Yuragingda ekan Bilirga yuragingni Yuragingda ekan Ko'zlaringda mening ko'zlar Yuragingda ekan Bilirga yuragingni Yuragingda ekan Ko'zlaringda mening ko'zlar Yuragingda ekan Bilirga yuragingni Yuragingda ekan Ko'zlaringda mening ko'zlar Yuragingda ekan Bilirga yuragingni Yuragingda ekan Bilirga yuragingni Yuragingda ekan Yuragingda ekan Yuragingda ekan Yuragingda Hayran gana sahneye çıkmay. Turdum buğay. Millet idi elbette ol. Onun muzikası, milli küyleri. Onun halk jırları. Ne olar bulgan vakitte halkımız tınlaganda şu jırlarını gelecekке, balalarga, unuklarga tapşırganda şu vakitte elbette biz yaşarız. Yaşarga tiyişbiz. Çünkü biz bit Tatarlar hem şu gurur isimli gurur millet bulup alıp barga tiyişbiz diyesim kiler. Bir-birimiz için yaralganbız жерде süyülür. Senin barlığını duyudan
ышанам һаман очрашуга. Фатихасын күкләр бирер әле, күкләр риза безнең кавышуга. Сөю бит ул дөнья яралганда, күктән җиргә төшерелгән аят. Син яратсаң мине бу җирдә, бердән берең генә bir-birimiz üçün yaralganbız, күктә кавышкан bir җаннарыбыз. Бер-берсен тапсын йөрәкләрдә, сөешеп тә туймас мәлләребез. Сөю бит ул дөнья яралганда, күктән җиргә төшерелгән аят. Син яратсаң мине бу җирләрдә, бердән берең генә итеп ярат. Сөю бит ул дөнья яралганда, күктән җиргә төшерелгән аят. Син яратсаң мине бу җирләрдә, бердән берең генә итеп ярат. Син яратсаң мине бу җирләрдә, сөю җыры гына итеп Браво, молодцы! Получим Якуб Антонович. Зәйнәп Фәрхетдинова. Зөфәр Билалов! Рәхмәт! Рәхмәт җанакайларым! Рәхмәт чәчәкләрегез өчен, теләкләрегез өчен. Тормышларыгыз матур булсын. Һәм алдагы җырыбызны әйдәгез бергәләп җырлыйбыз. Беркемнәргә бирмәм, ташламамын мин, кулларың алдан сине мине. Мин сине көйдем, син мине көйдең, бу көн иде безнең туй көне. Әше диләр, беләм бит диләр, очрашалар татлы йөрәкләр.
Bakışlar gibi Bәхет güllerinde yüzüyüz Şoy günü de şolap Senge Kışlay Şulay şulay Günüge Eşit Bilen bitirliye Işraşalar Dağlayırlar Ravi gövşü Arasısın mişel minutlar Mengüdügeler Eşirler Bilen bitirliler Işraşalar Dağlayırlar Ravi gövşü Arasısın mişel minutlar Mengüdügeler Bilen bitirliler Işraşalar Dağlayırlar Ravi gövşü Arasısın mişel minutlar Mengüdügeler Eşirler Bilen bitirliler Işraşalar Dağlayırlar Ravi gövşü Arasısın mişel minutlar Mengüdügeler minutlar Бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар. Тату гына булып яшәргә кирәк. Менә шул вакытта бәхет арта, бәхетле буласың. Әйе, минем дә теләгем сезгә, барыгызга да иң беренче ратлы әлбәттә исәнлек, саулык. Киләчәктә дә шушылай матур итеп эшләргә, матур итеп аралашып, очрашып, җырларга язсын халкым. Синең өчен. Рәхмәттән башка бер сүзем дә юк. Düşkünlük bu dünya ömrünü bilen ellenmez mi? Günde ötüp durgan
Thank